акций. Это у нас происходит ежегодно, потому что первая половина, так называемый отопительный сезон, она теплая по погодным условиям, а в дальнейшем происходит именно резкое похолодание. И в связи с этим возникает вопрос, почему именно происходит повышение. И это обычно ложится на квитанции, которые раздаются в январе месяце. В январе месяце это за декабрь месяц. И в связи с этим возникает вопрос, почему происходит резкое увеличение стоимости, как бы квитанция увеличивается. И хотели бы дать разъяснение. Здесь у нас вот собрались все управляющие компании нашего района, руководитель АПТС Равшан Газянович, общественные организации у нас представители, также руководитель зональной жилищной инспекции Руфан Махмутович, чтобы все это у нас все законно было, со всех сторон просматривал, чтобы никаких вопросов не было, и департамента ЖКХ города Азнакаева. Почему у нас в квитанциях в январе месяце после Нового года произошло повышение стоимости жилищно-коммунальных услуг? Получается, квитанция увеличение пришло. У ветеранов, наверное, тоже, потому что в основном это у нас пенсионеры все, как бы сильно ощущают, они самые у нас первые, кто получает, как получили пенсию, квитанцию, они первым делом идут и оплачивают, они самые добросовестные, и они в первую очередь и как бы ощущают вот эти все изменения. Да, совершенно верно. Hürmetli Murat Savич, hürmetli qonaqlar, bugünmeden, hürmetli kollegalar, rayonda endi 20 mingden artık pensionerimiz var, pensiyaga turgan kishilarimiz var. Так, городта біздің 9 мыңнан артық пенсионер, олардың ішкі белсенді семьялары кіріп шыға. Ақтөбеде 2300 біздің пенсионеріміз бар, ауылдарда қалғандары 8000 фәлән. Мына бүгін ертең 6-ға келіп тұрған емешке начали звонки. Почему шушындай хал? ТОС номер 1 за единого судебного председателя. Эти математические расчеты в газетах, они до наших стариков, до наших пожилых, да и до нас тоже иногда порой, они до нас не доходят. Поэтому каким-то другим языком объяснение, разъяснение, почему такие повышения произошли, почему они происходят, в связи с чем, все это надо давать очень тому, чтобы... Стоит у нас вопрос, было ли повышение тарифа? Как бы у населения, как я понимаю, Равшан Газянович, как вот у нас в районе один представитель получается, и тепла, и воду, которую поставляет одна организация, руководитель Равшан Газянович. Равшан Газянович, ответьте на один вопрос. Было ли у нас повышение тарифа в эти вот месяцы, в ноябре или в декабре? И когда было, и когда будет, тогда, чтобы у нас у всех понимание было, и насколько было повышение, и вот проведите аналитику там, вот, за последние 3 года, с 2018 года, как у нас вообще динамика по повышению происходит. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые азнакаевцы. На сегодняшний день, вот, с 2021 года, ни в январе, ни в декабре месяца 2020 года изменений по тарифам не было. Работаем по утвержденным тарифам на сегодняшний день по 2020 году. Тарифы утверждаются один раз в год, и они начинают свои изменения ежегодно с 1 июля каждого года. Тарифы, утвержденные у нас по 2020 году по городу Азнакаево на тепловую энергию составляет по 2020 году 1900 рублей 76 копеек за 1 гигакалорию с НДС. На 2021 год утвержденный тариф, который будет введен в действие с 1 июля 2021 года, установлен в размере 1976 рублей ровно, тоже за 1 гигакалорию. Для информации, у нас в 2018 году тариф составлял 1957 рублей 12 копеек. Если посмотреть вот по уровню 2020 года, который на сегодняшний день действующий тариф, он ниже, чем даже 2018 год. Почему? В 2019 году, когда производили уже тоже подготовку тарифа, определение тарифа, были выполнены определенные корректировки и было произведено снижение тарифа на тепловую энергию.
Вот, по состоянию на 2021 год, который уже с 1 июля войдет в действие, утвержденный тариф составляет 1976 рублей ровно составит. Получается, И вы только догоните, получается, да, 18 мы год. только догоняем 2018 год. То есть это с учетом тех выполненных работ по энергосбережению в части теплоснабжения, которое было выполнено, модернизация системы теплоснабжения в Азнакаево была проведена. То есть идет децентрализация системы теплоснабжения для того, чтобы улучшить качество и надежность теплоснабжения в городе Азнакаево. Это были установлены блочно-модульные котельные в районе микрорайона Тукая, промбаза Тукая и микрорайон, обеспечивающий уже по улице Багаудинова, Лобачевского. Далее тоже в программе у нас разработанный имеется проект, в дальнейшем я уже тоже коснусь этого, раз слово дали, модернизация в части микрорайона Шайхудинова. Там тоже у нас имеется разработанный проект, имеет уже пройдена государственная экспертиза, стоимость работ составляет 112 миллионов рублей. Это в целом на этот микрорайон отдельная котельная в дальнейшем будет. Мы сейчас работаем в части получения финансовых средств для того, чтобы можно было выполнить данную работу. В части Азнакаева у нас так. Но изменение по какой причине произошло? То, что более, скажем так... Получается, тариф у нас не повысился. Да, тариф не повысился, но у нас... Квитанция все равно выросла. Да, оплата выросла. Не тариф вырос, а оплата выросла. Выросла почему? Потому что объемы увеличились, потребление. Количество тепла, потребленное каждым домом, оно увеличилось. Увеличилось за счет того, что средняя температура по декабрю месяца, она намного ниже по сравнению с декабрем 2019 года. А с ноябрем, если рассматривать? Если с ноябрем рассматривать, ноябрь 2020 года тоже температура ниже, чем ноябрь 2019 года. То есть в этом году зима, она более холодная пока идет. Январь месяц показывает тоже, что температуры, у нас температура наружного воздуха низкая, сейчас небольшое потепление идет, но на следующей неделе снова ожидается понижение температуры примерно до такого уровня, который вот прошло на этой неделе. Ну, получается, у нас повышение произошло именно из-за того, что у нас низкие температуры на улице, да? Да. Если даже, а если вот брать, сколько у нас вот, понизилась температура вот с ноября 2020 года и декабрь, вот этот период, у нас же период с 21 октября, ноябрь, начисление получается, с 21 октября по 20 ноября, вот у нас какая температура была? И с 21 ноября по 20 декабря, это у нас за декабрь квитанция формируется. И тогда у нас когда вот какая среднемесячная получается, какая температура? Среднемесячная температура по сравнению с 2019 годом, если... Нет, давайте, люди же сравнивают с 2020 год, ноябрь с декабрем, потому что у них... Вот, декабрь 2020 года, с ноября по декабрь, как идет расчет, получается средняя температура составила 6,5, минус 6,5 градуса. В 2019 году. В 2020 году этот же период, который идет расчетный при начислении уже, средняя температура составила минус 10,7 градуса. Если с ноябрь этого года сравнивать, то у нас получается в этом году температура, ноябрь именно, и декабрь. Ноябрьская температура составила минус 1,6 в 2020 году, а 2019 год это 2,3 градуса с плюсом. То есть плюсовая температура была. Но и в июле это повышение тарифа на тепловую энергию, то, что утвержденный тариф, который действует до 1 июля 2021 года. Давайте мы вернемся в октябре. Ситуация у нас именно такая же. Представитель управляющей компании, руководитель управляющей компании. Добрый день. Являюсь директором управляющей компании ПГТ Актюбинский. В октябре у нас ситуация аналогичная. В разнице между прошлым годом и этим годом
У нас тоже в 1,5-2 раза повышение температурного графика в домах, ну, на улице произошло. В связи с этим повышение не тарифа, а именно повышение оплаты произошло коммунальных услуг, то есть отопления. Вот у меня есть пример управляющей компании «Жилсервис». Давайте я сейчас ее просто одну из примеров, одной из управляющих компаний, у них примерно одинаковые. Вот, по квитанциям, только именно по теплу, по гигакалориям и в рублевом эквиваленте, и по, получается, в гигакалориях. Вот 2018 год взяли, допустим, вот есть однокомнатная 32 квадратных метров, усредненные эти данные. В 2018 году, значит, было 1319 рублей 68 копеек, это усредненные данные. И потребление по общедомовому узлу учета 196 было гигакалорий. Значит, в декабре 2018 году в этой же однокомнатной уже также было 1757, так как гигакалория стала 261 гигакалория по общедомовому узлу учета. Если брать каждый месяц сравнивать, каждый декабрь, допустим, 18, 19 и 20 года, вот просто я буду называть по гигакалориям. Гигакалории 2018 года 261 гигакалория была потреблена в среднем по дому. Это в 18, значит, в 19 213, значит, меньше на 50 примерно гигакалорий. А в 2020 году 243 гигакалории. Ну, примерно на уровне, но с учетом того, что да, увеличение тарифа, вот если мы проведем 2018 год, у нас однокомнатная 32,4 квадратных метра, 1757 рублей. 2018 год за отопление пришло, в 2019 году 1382, а в декабре 1592. Ну, по аналогии привести, у нас получается самое большее потребление было, как бы, и больше приходила сумма, это у нас было как бы, в 2018 году. Поэтому, получается, мы вот прошли сейчас в разрезе по нескольким годам, как бы месяц из месяца в месяц, все это просмотрели. Значит, делаем какие определенные выводы. То, что у нас за этот период, за ноябрь, за декабрь, повышение по коммунальным услугам не произошло. Это же вот правильно, да? Значит, у нас произошло именно увеличение в квитанции. Основная строка – это у нас увеличение отопления. Оно увеличилось у нас на 30-40%. Ну, аналогично и в поселке Воктюбе, и в городе Азнакаево. В сельских поселениях там у нас у всех свое отопление, поэтому мы не рассматриваем их. И из-за чего это у нас произошло? Из-за того, что у нас сравнительно мы провели среднемесячную температуру. Значит, в ноябре у нас минус 1,6 градусов был, в декабре минус 10,7 градусов было. Если сравнивать это с прошлым годом, там тоже у нас идет увеличение температура падает, и получается потребление дома гигакалорий увеличивается. Получается, за счет этого у нас и получилось увеличение в квитанции строки отопления увеличилось на 30-40%. Население, которое хочет платить меньше, они всегда должны уделять этому внимание. Потому что в первую очередь, чем меньше температура в теплоносителе, теплоноситель это у нас мы ощущаем это по радиатору в квартирах, значит, тем меньше заходит гигакалорий в дом. Значит, люди, получается, которые проживают в квартирах, они все могут экономить. Всем домам это надо, во-первых, у кого есть кран, они могут закрывать. Это в основном все квартиры, новые дома и дома, где прошел капитальный ремонт. Там есть радиаторный кран, который можно зажать. Если нету этого Монакова, это у нас Руслан Маратович, да, управляющая компания Универсал Азнакаева. Поэтому там есть кран радиатора по этому дому, поэтому, наверное, надо закрывать. А если в тех домах, которых нет, можно, наверное, я думаю, прописать, обратиться в управляющую компанию, и в летний период этот вопрос можно рассмотреть, если там, или во время капитального ремонта это радиаторный кран
как бы можно будет установить и экономить. Поэтому и также у нас на сегодняшний день температура теплоносителя у нас она проходит по графику, которая утверждена в зависимости от наружной температуры градусов. За этим у нас контроль, в первую очередь, как бы ведет учет, согласно графику ведет котельная. Рошан Гайевич, у вас соблюдается график? Да, совершенно верно, мы по температурному графику работаем. И этот график у нас контролирует департамент. У нас как бы есть нарушения со стороны АПТС-а? Мы ежедневно, вот в 7 утра мы берем сегодня диспетчерку, все соответствует, мы смотрим на соответствие данных, которые предоставляет АПТС, утвержденный исполнительным комитетом нашего района, графиком. Все идет у нас по графику. Нарушений нет. Всё. Самое главное, если есть какие-то вопросы у жителей будут возникать, они в первую очередь могут обратиться в управляющую компанию. Внизу квитанции есть номер телефона у каждой управляющей компании. И могут обратиться в департамент. По какому номеру могут жители обратиться, если у них возникнут вопросы? 735-65, 721-11. Звонят, мы отвечаем, 735-65, приглашаем. 721-11. И хотелось бы, вот, чтобы называли, конечно, конкретно адреса. Говорят, дом, квартиру отказываются говорить. Это нужно нам для того, чтобы уж провести какой-то анализ, посмотреть предыдущие месяцы. Ну, квартиру обычно не называют. Поэтому как конкретно ответить тому, кто звонит, бывает зачастую тяжело. Просто называют дом, какая квартира, скольки комнатная, не говорят. И еще раз не могли повторить номер телефона? Вдруг 721-11, 735-65. Ну и также можно звонить в исполком города 70037. Там также ответим на все ваши вопросы. Поэтому еще раз повторюсь, в квитанции есть номер телефона управляющей компании. Департамент — это у нас нейтральная сторона, которая поддерживает население наше. Оно не на стороне АПТС, не на стороне управляющей компании. Она именно задача департамента жилищно-коммунального хозяйства нашего района непосредственно для того, чтобы отстаивать законность именно, чтобы все начислялось согласно закону и все начислялось правильно, без каких-либо нарушений. Тариф у всех единый. В Вознакаево один тариф, в Актюбе свой тариф, который был защищен. В каждом населенном пункту свой тариф. И хотел уточнить просто, дома потребляют тепло все по-разному. Даже частный дом и многоквартирные дома, они все потребляют по-разному. У всех как бы есть особенности индивидуальные. Где-то разводка в чердаке проходит трубопровод, где-то в подвале, где-то жители открывают форточки, где-то закрывают. Все это влияет. На каких-то домах есть пластиковые окна в основном, на каких-то еще до сих пор деревянные, где-то двери утепленные. Вот все абсолютно как вот индивидуально все это влияет. Чем дом максимально теплее, тем меньше потребляет. Действительно, вот вы сегодня собрали очень правильно вот этот круглый стол, своевременный, потому что действительно напряженность по оплате за отопление в последнее время очень серьезно нарастает. Это вы, наверное, знаете и по средствам массовой информации, слышите и по телевидению. Есть выступления, есть и уже по соцсетям передается информация. На данный момент, вот про тарифы сказали, я сам проживаю в Бугульме, и я как начальник жилищной инспекции контролирую юго-восток Татарстана. То есть у нас входит Леногорск, Бавлы, Ютазинский район, Урусу и Азнакаево, Бугульма. Вот на сегодняшний день самые низкие тарифы за гигакалорий действительно по Азнакаеву у вас 1900 рублей. В Бугульме, просто к примеру скажу, 2185 рублей. Леногорск там 2057 рублей. Ну, то есть вот считайте, какое различие. Вы находитесь в более выгодном положении, поэтому может и количество обращений не такое большое, как вот к нам поступает в Бугульму, то есть в жилищном. Такое, что вот где ТЭЦы стоят большие, там стоимость гигакалорий намного ниже. И где вода дешевле, исходные материалы, вода, там, ну, электроэнергия практически везде одинаковая. А где вода, вот, например, стоит дороже, естественно, и тариф за гигакалорий будет тоже повышаться. Поэтому здесь все зависит от ресурсов, поэтому тут обижаться ознакомиться, я думаю, не надо. Правильно Марат Насарович собрал сегодня вот этот круглый стол и доходчиво, по-моему, всем разъяснил на все вопросы, чтобы вот не было недосказанного
и люди все как бы немножко успокоились, действительно. Я со своей стороны, как начальник жилинспекции, контролирую законность всех начислений, всех мероприятий, содержания жилых домов, содержание приборов учета. Все это, как говорится, мы тоже контролируем. Поэтому, если есть какие-то, чувствуете нарушения и думаете, что там где-то незаконно, то есть можете обратиться в Бугульминскую зональную жилищную инспекцию. Мы приедем, как говорится, проверим, рассмотрим все любые обращения, перепроверим, как говорится. Но я на данный момент знаю, что ситуация у вас нормальная, положительная, как говорится. Все под контролем. ПТС тоже, я думаю, что, как уже вопрос задавали, перетопов, наверное, не бывает у вас, не должно быть уж перетопов, это редко сейчас где бывает. Ну, где уж перетоп есть, там, конечно, это были у нас проблемы, скажем, в Ютазильском районе, где ГРЭС там в Урусах стоял, там перетопы были. Там. Но в последнее время, конечно, перетопов мы вообще не наблюдаем нигде. Поэтому я считаю, что как бы пока возникает больно как бы напряженность, она не должна быть такой сильной, конечно. Естественно, все люди, пенсионеры, видя в счетах свои резкие повышения, естественно, недоумевают, и ситуация такая напряженная становится. Поэтому я думаю, что если вот в СМИ и в телевидении все это дать разъяснение, я думаю, что как бы народ должен понять, с пониманием отнестись к этой ситуации. Потому что как бы все законно, все правильно пока на данный момент. Спасибо. Как раз вот информацию департамент предоставил, как раз давайте, чтобы подкрепить по калориям, как раз по юго-востоку. Значит, город Азнакаево 1976 копеек, Альметьевск 2017 36 копеек, Бавлы 2012 23 копейки, Джалиль 1940 рублей 24 копейки, значит, Бугульма, Руфан Махмудович назвал, 2185 рублей 16 копеек, и город Лениногорск 2057 45 копеек. Я хочу пожелать, чтобы никаких невзгод, ни болезней у вас не было. Всем здоровья, счастья и спокойствия, и тепла, и комфорта. Спасибо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Barcha maqtovlarimiz Alloh subhanahu va taolo bo'lsaydi, barcha ko'ngildan chiqqan savob shariflarimiz haq bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'lsa, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Shu ikki juma orasındagi qilgan izg'i amallarimizni Alloh subhanahu va taolo qabullardan qilsin edi. Hamda shulay yo'q, shu ikki juma orasındagi jibarilgan xato kamchiliklarimizni Alloh subhanahu va taolo kechirsin edi. Hamda shulay yo'q, shu ikki juma orasındagi bu yoqda dunyolikdan oxiratga ko'chgan barcha mu'min musulmon din qardoshlarimizni Alloh taolo kechirgan hollarida ozoq o'rnlarini, yuqori jannat o'rnlarına erishishga nasib eylesin. Bu juma'ning temasini bag'ishlasa kelar Qur'oni Karimning ismlari degan. Ham aytira kerak, Qur'oni Karimning qisqachana tarixin albatta bilamiz. Qur'oni Karim ol Alloh taolaning so'zi, ham Alloh subhanahu va taolo uni yetkirdi, bizning suyukli bo'lgan dunyolik uchun rahmat uchun yuborilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'sha hamda shu Qur'oni Karimning ingulari oyatlari deb aytdik. Qur'oni Karimning ingan oyatlari ulda bo'lsa payg'ambarimizga 3 türlü ittirib ingatirgan bo'lgan jamoat. Birsi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga yetkira bir türüdi kelganda nishik kelgan bir qo'ng'irov kabi shunda yong'irab kelatiran bo'lgan payg'ambarimiz shu mezgilda to'xtab qolib shu Qur'oni Karimni o'zina o'zlashtirib shuni qirindagi bo'lgan sahobalari doimiy ravishda yozib bergan sahobalari bo'lar. Shu sahobalarni narsa u aytatirgan bo'lar, ham ularni yozib olatirgan bo'larlar. Hamda shulay yo'q aytirga kerak ikkinchi turi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ul Jibril alayhissalom kelib onirga shu Alloh taolaning jibargan Qur'oni Karimning oyatlarini yetkiratirgan bo'lar. Ham
шундый бер вакыйга сахабаларыбыз каршында була. Сахабаларыбыз пәйгамбәрбез белән мәчеттә утырган вакытта бер кеше килеп керә. Әмма дә ләкин ул нидер сәфәрче икән күренми. Кыяфәтенә карасан сәфәрче кебек күренми торган була җәмәгать. Чөнки сәфәрдән килгән кеше ничек була, ул чәче тузган, яда киеме тузган, кайсыдыр җире ничектер башкача, бу ниндидер яңа бер бүлмәдән киенеп чыккан кебек килеп керә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кырына каршына утырып, тезгә тез терәп, нәрсәдер җиткерә башлый. Моны сахабаларыбыз сүзеннән бу җиткерелгән шундый вакыйга, һәм дә сахабаларыбыз аптырап калалар. Килеп керде бер кеше, һәм Пәйгамбәрбезгә шушы Коръән-и Кәримне иңдерә, һәм ул аны укый, дөрес дип әйтә. Дөрес дип әйтә. Пәйгамбәрбездән син дөрес әйттең дип әйтә. Аптырап калалар, ничек Пәйгамбәрбез бөтенесе өчендә бу дөньялыкта җиткерүче, аның әйткәненә дөрес дип әйткәненә аптырап калалар, һәм дә шушы кеше киткәчтен сахабаларның шушы туган сораулары белән Пәйгамбәргә килеп сорагач әйтә: "Кем булды бу?" ди. Бу ди Җибраил галәйһиссәлам кеше кыяфәтендә килде ди. Һәм ул миңа алып килде ди, Аллаһ Тәгаләдән хәбәр, Коръән-и Кәримнең аятларын китерде ди. Һәм миңа аны укыды, мин анырга шушы Коръән-и Кәримнең нәрсә аятларын анырга җиткердем ди. Ягъни үзләштергәнне анырга күрсәттем ди. Һәм ул дөрес дип шушынырга үзенең ризалыгын җиткереп китте ди. Менә шушының белән у икенче төре була, һәм өченче төре без беләбез Пәйгамбәрбезнең бер мугъҗизаларыннан буларак, ул була шундый вакыйга вакытында кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кырына килеп сораулар бирә торган булалар. Менә бу бер ничек булыр микән? Бу бер ничек булыр микән? Һәм Пәйгамбәрбез онытып нәрсә дип әйтә? Сорау биргәч, килерсез иртәгә мин сезгә җавап бирермен ди. Иншалла дип оныта җәмәгать. Иншалла дип әйтергә оныта шушыны. Һәм дә Аллаһ Тәгалә икенче көнне бирми монда сорауына җавап бирми. Өченче көнгә дә бирми. Һәм Пәйгамбәрбез бер төшенкелеккә бирелә. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каршында ул нәрсә лаеклы түгелдер дип уйлый. Лаеклы түгелдер дип уйлый җәмәгать. Аллаһ Тәгалә шулай итеп Пәйгамбәрбезнең нәрсә сүзләрендә игътибарлы булуына бер дәрес бирә. Әмма дә ләкин бер йокларга яткачтын Җибраил галәйһиссәлам килә дә әйтә: "Киттек" ди. Шул вакытта Иса һәм Миграж кылына. Иса ул переселение, Миграж ул вознесение. Ягъни күченеп күккә күтәрелү, күккә күтәрелгәчтен шунда иңә соңгы менә шушы Бакара сүрәсенең соңгы аятлары иңә. Менә шушы өченче төре иңдә анда турыдан-туры нәрсә Аллаһ Субханаһу Тәгалә белән пәрдә ашагына шушы мәгълүмат килә Пәйгамбәрбезгә, Коръән-и Кәримнең. Хәтта шундый кат күктә була ул җәмәгать, ул анда Җибраил галәйһиссәламда күтәрелми. Безнең монда рөхсәтебез юк ди. Менә шулай өч төрле иттереп Коръән-и Кәримнең иңү Пәйгамбәрбезгә җиткереп килүе безгә хак, бу бөтенесе дәлилләнгән җәмәгать, һәм дә без шушылардан чыгып инде нәрсә дип әйтергә кирәк? Пәйгамбәрбезгә 40 яшь булганда анырга пәйгамбәрлек килеп, иң беренче икра дип укы. Җибраил галәйһиссәлам Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямны үз кыяфәтендә килеп, без кыяфәтен Җибраил галәйһиссәлам беләбез. Пәйгамбәрбезнең җиткергән хәбәрләреннән ул 600 канатлы дип, һәм бер канаты гаршне каплый ди. Шундый 600, шундый кыяфәтендә килә. Ни өчен килә ул? Безгә килсә, без бәлки безнең акылыбыз китери. Әмма дә ләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямга әзер була. Әмма дә ләкин әзер булса да куркып кала. Җибраил галәйһиссәлам аны үз кыяфәтендә килеп кысып тота һәм укыды. Пәйгамбәр тәм уку бүлүчеләрдән түгел ди. Я не из тех, кто умеет читать. Әмма дә ләкин ул аны укы дигәч, шушы икра дип, ягъни уку дигәнне беренче аятлар булып иңә. Һәм Коръән-и Кәрим килде безгә уку дигән, ягъни өйрәнү мәсьәләсе белән. Бу дөньялыкта бер гыйлем дә үзеннән үзе барып ирешми. Әгәр дә анырга үзеңнең ягыннан бер хәрәкәт күрсәтмәсәң, тырышлык кертмәсәң җәмәгать.
Менә шушы тырышлыкны безгә Алла Субхана ва Тааля җиткерә нәрсә укы тырышыгыз ди. Шул чагында сезнең данлык та, байлык та, миллек тә һәм бөтен әйбегездә бу дөньялыкта да, ахиратта да бәхеткә ирешерсез ди. Тырышлык белән. Бу дөньялык тырышлык белән генә бирелә. Шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең 40 яшендә пәйгамбәрлек килеп, Коръән-и Кәрим иңә башлый. Коръән Кәрим иңә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә 23 ел, 63 яшенә хәтле. Шушы соңгы Коръәннең аятлары иңе беткәчтен, Коръәннәр иңе беткәч, Җибраил алейһиссәлам килә. Җибраил алейһиссәлам килгәчтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән берничә тапкыр Коръән-и Кәримне кабатлап үтәләр яттан. Берсе-берсенә укый, шушында бер ниндидә хаталык булмаганлыкка дәлилләп, ныгытып, беркетеп куялар. Коръән-и Кәримнең бөтен өлешләрен. Әмма дә ләкин аермасы нәрсәдә сахабаларыбызның вакытында һәм безнең бүгенге көндәге Коръән-и Кәрим белән. Сахабаларыбыз вакытында Коръән-и Кәрим безнең көндәге кебек китап шушы формасында булмый җәмәгать. Ул аннан соң башка сахабалар, ягъни Пәйгамбәребездән соң Әмир-ул-Муъминнәр калгаштын, ислам динен алып баручылар калгаштын, алар шушыннан соң туплыйлар аны китап итеп. Әмма дә ләкин уйлап карагыз, бүгенге көндә без Коръән-и Кәримне ачтык, Фатиха сүрәсе күрдек, аятларын күрдек, тәртибе буенча салынган, Бакара сүрәсе, Имран сүрәсе шушы тәртип белән бара, һәрберсенең үзенең аятлары һәрбер урынында, беренче аят азакы аятларына хәтле бөтенсе тамгаланып куелган, саннары куелган. Әмма дә ләкин сахабаларыбыз Пәйгамбәр вакытында аларга иңә торган була, мәсәлән, Бакараның шундый аяты, Имранның шундый аяты. Аннан соң, мәсәлән, кыскана бер сүрә, аннан соң мондан бер бәләкәй аят, мондан бер аят, һәрбер шушындагы булган, шул чордагы һәм безнең бүгенге көндәге чыга торган мәсьәләләргә кагылышлы булган аятлар шушлай аерым-аерым иңә җәмәгать. Алар аны ятлый торган булалар, шушлай аерым-аерым итеп җәмәгать. Менә килде хәбәр, шуны ятладылар. Шундый урынга аны күңелләрендә салып куйдылар. Килә аныңдагы алдагы бер аяты килә. Анырга өстәп куялар. Икенче сүрәнең, гомумән икенче сүрәнең бер аяты килә. Һәм шунырдан өстәп куялар. Шулай итеп бу нәрсә эшли? Туплана аларның аннан соң бер китап буларак бүгенге көндә безнең әлхәмдүлилләh без китапларыбызны тотып укый алабыз. Китапларыбызны тотып укый алабыз. Коръән-и Кәримне үз вакытында иңгәчтен аны яттан белә торган булалар, хафизлар булалар. Хафизлар була, хафизларның һәрберсе үзләрендә сакчы булып сизеп бириләр. Әмма дә ләкин бу Абу Бакр вакытында Пәйгамбәребездән соң беренче халиф булып калган сахабабыз, бүйек сахабабыз Абу Бакрның вакытында Гумар тәкъдим итә. Гумар радиллаһу анху икенче сахаба булып калган, икенче әмир булып калган кешеләрдән. Ул әйтә, безнең ди Коръәнне яттан белүче хафизлар ди, әзәйеп килә, безгә китап бастырырга кирәк диләр. Һәм китап бастыру өчен аны җыялар һәрбер сахабадан кем нинди аятын язып алган. Һәрбер Коръән-и Кәримнең язылган аятына дәлил була шушы язылган бәләкәй генә кайрыдамы ул, бер тиредәме ул, ниндидер бер кыягас кебек материалдамы шулай язылганнардан җыештырып, аны китап кебек итеп бастыралар. Ул олы калын бер олы китап була. Олы бер калын китап була җәмәгать. Әмма дә ләкин гарәпләрнең төрле диалектлары була тагын. Һәм ислам дине киң тарала башлагачтын, шушы диалект мәсьәләсендә төшенеп калалар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нинди диалектта гарәп телендә сөйләшкән булса, шушы диалектта шушы безнең менә бүгенге көндәге гарәп басмасындагы булган язылган Коръән-и Кәрим ул Пәйгамбәребезнең диалектындагы сөйләшә торган бастырылуында эшләнгән. Бу ни өчен алай итеп эшләнә? Чөнки мәсәлән безнең Пәйгамбәребезнең диалектында «Вад-духа ва илайли иза стаджа» дип язылган.
башка бер диалектта вад-духи ва иля саджид. Ул башкача әйтеп китерелә. Һәм дә ислам дине башка халыкларга да тарала башлагач, сорау туа башлый җәмәгать. Сорау туа башлый. Ничек иттереп без моны җиткерик? Берсе булай иттереп агыны, берсе булай иттереп агыны. Һәм дә аларның башлары әйләнә башлады бу төрле диалекттан бер формага китергә кирәк дип. Шуннан соң бер нәтиҗәгә килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вассаламның сөйләшә торган диалектында кертәләр. Диалект мәсьәләсен инде һәрберебез беләбез инде. Бездә дә мәсәлән бар. Татар телендә дә ул төрле диалектларында мишәрле, башкалы, тегесе, монсы шайтыр ул аерылып тора. Әмма ләкин ул татар теле булса да, шулай гарәп теле булса да, аның дидер менә шушындый үзенчәлекләр белән аерылып тора торган була. Һәм шушы бер диалектта бастырып, аны җиде китап иттереп бастырып, аны төрле дөньяның тирәләренә таратып чыгарыла. Берсе Мәккәдә, һәм башка Мисырга, һәм менә шайтыр бул таратылып чыгыла. Һәм ул китапны әгәр дә без алып карасак, без аны укый алмыйбыз бүгенге көндә. Чөнки анда бер хәрәкәт дә юк. Анда хәрефләр генә, анда сүзләр генә, кем гарәп телен үзенә үзләштереп гарәп телен белә, шулар төшенә алалар. Әмма ләкин безгә аны укырга кыен бүгенге көндә. Шуннан соң ул мәсьәләдә сорау чыккачтын кертәләр хәрәкәләрен, ягъни Коръәни Кәримнең хәреф кенә түгел, анырга яхшырак төшенә алырлык булсын өчен бастыралар хәрәкәләр белән, ягъни ул инде без Коръәннең уку тәртибенә кирип китәбез, әмма ләкин бер сүз белән әйткәндә аны җайлырак укырга иттереп көйлиләр. Менә бүгенге көндә ничек ул бастырылган Коръәни Кәримнең. Һәм шулай иттереп Коръәни Кәрим иңгәч, шулай иттереп бастырылгач, безнең күбеләребездә, бүгенге көндә йортларыбызда да бар. Әмма ләкин без төшенергә тиешбез Коръәни Кәрим үзеннән нәрсәкәй сыйфат итәвен, нинди аның ягъни сыйфатлары булган. Галимнәр әйтүе буенча 90 исеме бар дип әйтәләр. Коръәни Кәримнең 90 исеме бар. Әмма ләкин моны кайбер галимнәр әйтәләр, исеме түгел, сыйфаты дип. Коръәни Кәримнең сыйфаты. Мәсәлән, киң таралганы Әл-Коръән. Әл дигәнне нәрсә аңлата? Ул шушы китап турында барган, ягъни бүтән төрле әйбер түгел. Әгәр дә әл дип әйтелә, бу конкретно шушы төгәллек белән китерелгән шушы китап турында сүз барганны аңлатыла. Һәм мәгънәдә Әл-Коръән бирелә нәрсә дип? Иң күп укылышы китап дип. Җәмәгать, менә үзегез төшенеп канагалагыз бармы? Ниндидер бер бестселлер чыга, бер китапны бастыралар, шундый бер тулы, ниндидер яхшы, мәгънәле, аны күпмәдер бер кеше бер шәр тапкыр укып чыга да, 2 тапкыр укысын инде, 10 тапкыр укысын. Әмма ләкин ул шуның белән туктала. Әмма ләкин менә Коръәни Кәрим, Коръән дигән сүзнең мәгънәсенә төшенгән вакытта ул иң күп укылышы китап. Бүгенге көндәге дөньялыкта иң күп укыла торган китап җәмәгать. Чөнки без аны бер хатим үтәбез, Фатиха Нас укып чыктык, Фатиха Нас укып чыктык һәм даими рәвештә үзебезнең дөньялыгыбызда, гомеребездә дип әйтик, без аны кабат укыйбыз. Ул бер кашан да безгә нәрсә теге калган китаплар кебек нидер ардырып тормый һәм кыенлык китерми. Һәм без аның әгәр дә төшенеп укыйбыз икән мәгънәсенә, ул мәгънәсенә галимнәр бирәләр үзләренең төшенчәләрен нәрсә аңлаткан икәнен, без һәрбер даими рәвештә аның күбрәк үзебезгә ачыклык китерәбез. Ул китапны, Коръәни Кәримне без укыган сайын үзебезгә күп ачышлар ясыйбыз җәмәгать. Мәсәлән, алык шундый мәсьәләдә Коръәни Кәримне безнең бу дөньялык өчен дә бирелгән, ахират өчен дә бирелгән. Без беләбез, шундый кеше бар иде, Жак Кусто, французский океанолог. Ул нәрсә эшли җәмәгать? Ул таба шундый урынны, кайда
тузлу белән төше су катышкан, соленый с пресной водой. Аның бүгенге көндә видеолары да бар. Аның кырында бүгенге көндә нәрсә экскурсиядә үткәрәләр. Анда түгел күренеп тора менә шулай итеп. Менә төше, монсы тузлы. Пресная, соленая. Һәм мин ашыклык керттем дип шуны яза башлаганда, безнең мусульман галимнәре килеп әйтә, Коръән-и Кәримдә бар бу ди. Без сиңа хәтле белә идек аны ди. Шуннан соң ул ислам динен кабул итә җәмәгать. Анырга бер сәбәп була бу ислам динен кабул итәргә. Чөнки ул күпме тырышлык кертеп шуны ачыклады, 1400 ел элек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям менә шушы иңгән китапта булганын ул гаҗәеп хәлдә кала. Я да икенче бер мисал, доктор медицинских наук ачыклык кертә, ничек иттереп хатын кызның карынында бала үзләшә. Барлыкка килгәнен. Күпме еллар шунырга тырышлык кертә. Һәм мин ачыклык ясыйм дип кулын күтәрә. Әмма дә ләкин нәрсә? Шулай ук безнең мусульман кардәшләребез әйтә, безнең Коръән-и Кәримдә бу күптән бар инде ди. Нинди формадан кайсы формага бала күчеп барганы бөтенсе безгә бәян кылынган Коръән-и Кәримдә. Ул нәрсә ди җәмәгать? Әгәр дә мин моны алданрак белгән булсам, мин үземнең бу вакытымны исраф итмәсем ди. Шулай итеп әйтергә кирәк, Коръән-и Кәрим шулай ук исеме бар, Әл-Китаб. Biz bunu bilamiz Baqara surəsinin Zəlikəl kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. İkinci ayəti. Yəni kitap nərsəkə deganını mə'nəsində getirilə hərflərini, sözlərini bir yerinə jiyib sbornik bulub turuğu. Mushaf, yəni mushaf это məsələn getirəbiz Qur'an-ı Kərimni kitab itir uzun. Күрәбез икән ул үзенә җыйган китап буларак мусхаф итеп җыелган. Шуңа күрә әйтәләр галимнәр, мусхаф булып җыелган китапны аны тәһарәтле килеш, гөсүлле тәһарәтле килеш тотырга кирәк. Бу китапның тәртибе, кагыйдәсе җәмәгать. Әгәр дә бастырылган булса, мәсәлән, менә бара безнең аят, аның мәгънәсе бу бер формада монда кертелгән, әмма дә ләкин ул мусхаф булып тормый. Мусхаф булып тормый, аны тәһарәтсез дә тотырга һәм укырга була. Һәм Коръән-и Кәримнең шулай ук менә тәртибенә кагылган вакытта инде бер шундый искәртмә кертәсе килә. Кайсы чиракта китапны мусхаф буларак тотырга яри тәһарәтсез. Әгәр дә аның тышлыгы булса җәмәгать. Менә хәзер шушы тышлыкта аңлаткан вакытта бар шундый китапларыбыз, аның бар замогы. Менә бу тышлыгы анырга китапка үзенә беркетелгән. Әгәр дә ул тышлык китапка беркетелгән булса, ул тулайым китап иттереп санала. Аны шулай ук тәһарәт белән тотырга ярый, тотырга кирәк. Аерым, әгәр дә без аны бер сөлгегә төрәбез икән, я да шүпрәккә төрәбез икән, ул безнең тышланган булып санала. Аны тәһарәтсез алып куярга мөмкин. Шуңа күрә без йортларыбызда башка шундый урыннарда мәчеттән тыш, мәчеткә инде без тырышабыз тәһарәтле килергә. Намаз фарыз ягына керсәк, намаз бүлмәсенә, анда да без тәһарәтле керәбез. Әмма ләкин йортларда без китапны нәрсә төреп тотырга тиешбез. Чөнки ул бер киштәдә тора, киштәдән күчереп куйган вакытта тузаны сөртәм дип, я башка нәрсәгә без шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзләре буларак, мусхаф булып җыелган буларак, без нәрсә үзебезнең төгәллек белән, чисталык белән тотмыйбыз җәмәгать. Шуңа әгәр дә төрәбез икән, менә безнең әбиләребезгә төшенеп карасак, алар даими рәвештә аны бер саклап, бер кадерен белеп тота торган булганнар җәмәгать. Бер шүпрәккә төреп, менә китабым дип җәмәгать. Ул аларның тузы биткән була, күп укып. Бүгенге көндә без китапларыбызны карасак, ул тузанга батып биткән, өр-яңа битләре, кайберселәре ачылмаган. Кызганычка каршы. Шулай итеп, менә әлхәмдүлилләh, бар булган исемнәрен ачыклап бетерергә монда вакыт безнең өчен шикләнгән. Әмма дә ләкин менә төп мәсьәләсендә шулай ук әйтергә кирәк, аз-зикр дип дигән исеме бар.
искә төшерүче, зикр кылырга. Ягъни нинди мәгънәдә? Аллаһ Тәгаләне искә төшерү һәм Аллаһ Тәгаләнең безнең бу дөньялыкка бирелгән гамәлләрне искә төшерү һәм ахират турында искә төшерү мәсьәләләрендә безгә шулай ук bir исемнәреннән белергә кирәк, bir сыйфатларыннан белергә кирәк Коръән-и Кәримне. Иншаллах, Аллаһ Субхана Тәгалә шушы алган гыйлемнәребезне үзебез өчен, туганнарыбыз өчен, якыннарыбыз өчен файдалы булырга насыйп итсен. Һәм дә киләчәктә шул гыйлемнәрне кулланып яшәргә насыйп әйләсен, иншаллах. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмыйдыр үткәне, бәхет, шатлык, сәламәтлек белән килеп торсын иде алда көткәне. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда сезнең хатлардан килгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүген дә иң изге теләкләрне, матур котлауларны үзләренең юбилейларын билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә чын күңелдән юллап калырбыз. Инде иң беренче тәбрикләү хаты күркәм юбилейын, туган көнен билгеләп үтүче Фаилабый Файзуллинга юлланыр. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы, синнән дә кадерле кеше бар микән җирдә тагы. Кадерле тормыш иптәшем, улым, әтиебез, кияүбез Файзуллин Фаил Хөснулла улының олы юбилейы. Ул 1971 елның 14 гыйнварында Туйка авылында төпчек бала булып дөньяга килә һәм Туйка урта мәктәбен тәмамлап үз тырышлыгы белән Казан Төзүчеләр институтына да укырга керә. Соңыннан армия сафларында хезмәт итеп туган авылына әйләнеп кайта. Туып үскән нигезне ташламыйча, үз тырышлыгыбыз белән йорт кураларны яңартып, 84 яшьлек әниебез белән җитешле тормыш алып барабыз бүгенге көндә. Без синең белән энҗе бертегедәй, берсеннән берсе шибәр, акыллы, тәртипле ике кыз бала үстерәбез. Бүгенге көндә Фаил Азнакай НГДУ системасында мактаулы эшче, хезмәтендә дә хөрмәткә лаек кеше. Сине кадерлебез. Шушы матур көндә туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын иде. Тормышыбызга ям өстәп, авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә, озын-озак гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын сиңа Ходай дигән теләктә калабыз. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта, тигезлектә, яшә әле. Туган көнең котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, һәр туачак кояшлы көн шиксез бәхет ялдырсын. Син бит безнең тормыш баганасы, алтын кеше һәм кадерле бу тормышта бары синең белән без дә бәхетле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлнара, балаларың Эльзира, Зарина, әти-әниләрең һәм барлык туганнарың диелде әлеге котлау хатында. Әлбәттә, Фаил абыйны без дә тәбрикләп, матур котлау сүзләрендә юлланган теләкләрнең барысы да чынга ашсын дип телибез. Һәм инде матур туган көнгә бәйрәм бүләге булып җыр да сезнең хөрмәткә яңгырасын. Canım, yürekne
яшьлек матур бәйрәме белән Дамир абый Хөснуллинны тәбриклибез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кышып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа матур сүзләр генә әйтеп, иң кадерлебез син диясе. 17 гыйнвар безнең өчен бик тә матур көн, чөнки нәкъ тә менә быел безнең тормышыбызга ул кабатланмас бәйрәм бүләк итә. Безнең өчен кадерле булган якын кешебез Хөснуллин Дамир Наил улына нәкъ тә менә 17 гыйнварда 55 яшь тула. Кадерле кешебез 1966 елның 17 гыйнварында Азнакай районының Мәлбагыш авылында гаиләдә икенче бала булып дөньяга аваз сала. Бик шук, тырыш һәм акыллы бала булып үсә ул. Мәктәпне укып бетергәч, Дамирны хәрби диңгез флотына алалар. Хәрби бурычын 3 ел үти ул. Оннан соң инде исән-имин Актүбә бистәсенә кайтып, эшкә дә урнаша. Мәлбагыш авылында туып үскән Нурсинә белән тормышта кырып җибәрәләр алар шул ук вакытта. Бүгенге көндә исә Актүбә бистәсендә тормыш иптәшенең кадерлесе, балаларының иң якыны, газизе булып, бәхетле тормышта гомер итеп үзенең күркәм 55 яшьлек юбилейын каршы ала. Иң изге теләкләрне туганнары, дуслары бүген аңа юллый, аны хөрмәтли. Чөнки нәкъ тә менә ул һәркемгә ярдәмчел, кешелекле, шат күңелле. Шуңа күрә аны барда яраталар һәм хөрмәт итәләр. Кадерле кешебез безнең, бердән-беребез, Дамир әтиебез безнең. Сине олы бәйрәмең 55 яшьлек юбилейың белән чын күңелебездән, ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның күңел җылысын гына тоеп, игелекләрен генә күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарыңда һәр вакыт нурлы, ә күк йөзе һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, безне, янәшәдәгеләреңне сөендереп кенә яшә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен. Алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә картаерга. Һич тә ашыкма. Сине яратып тормыш иптәшең Нурсинә, кызың Айгөл, улың Ильяс, әтиянең барлык туганнарың һәм дусларың. Хөрмәтле Дамир абый, 2-5 билгесе алган күркәм бәйрәмегез котлы булсын. Якыннарыгызның барлык теләкләренә кушып без дә сезгә сәламәтлек һәм матур бәхетле тормыш телибез. Дуслар бергәләп, җырлый гәле, моң белән тормышыбызның күкләрен нурлый гәле. Гомер бүләк тормыштан калый гәле барысын. Сөюмә кабәт назлар бәхетләрне тулысын. Булганның кадерен белик, хыялларга омтылыйк. Сине хөрмәт иткән белән якын булыйк, дус булыйк. Гомер бүләк бу тормыштан калый гәле барысын. Сөюмә кабәт назларның бәхетләрне
Дубаны һәр бер көннән бары яхшылык көтик. Язмыш дигән юлыбызны шун кеше булып үтик. Гомер бүләк бу тормыштан алыйгәне барысын. Сөймә мәхәббәт назларның бәхетләрне тулысын. Гомер бүләк бу тормыштан алыйгәне барысын. Сөймә мәхәббәт назларның бәхетләрне тулысын. Бәхетләрне тулысын. Бәхетләрне тулысын. Ак кар бураннарга ияреп, үзенең туган көнен билгеләп үтүче 55 яшен каршы алучы Алияну Сабый Калимуллинны экраннар янына якынрак төшәбез. Иң матур теләкләрне якыннары җиткерә. Син туган көн бик күңелле булган, табигатьтә калган тынычлап, туган көнгә күркәм теләкләрне юллый әле сиңа кушучлап. Яңа ел карлары явып, җиһанны үзгә матур бер ямгә тергән мизгелләрдә дөньяга килеп, һәркемгә ачык йөзле, ярдәмчел, кешелекле, һәрвакыт тәвәккәл һәм куйган максатларына ирешеп яшәүче ирем Калимуллин Алиянус Альбис улының 17 гыйнварда туган көне, 55 яшьлек юбилее. Әйе, 1966 елның нәкъ 17 гыйнварында Күктәке авылында Альбис һәм Махира Калимуллиннар гаиләсендә дөньяга килә ул. Эшендә хөрмәткә лаек хезмәткәр булса, минем алтын баганам ул. Әнисенең дә ныклы терәге. Назлы, иңнәрнең иңе булган кадерле тормыш иптәше, ихтирамлы ярдәмчел туган, әнисен хөрмәтләп яшәүче ул һәм ачык йөзле дуст әле ул. Кадерлем минем, сине 55 яшьлек юбилеең белән котлап, иң изге теләкләрне, олы хөрмәт һәм җылы хисләрне дә сиңа юллыйм. Гомер үтә димә, баш кайларыңны имә. Кар буранлы кышларны алыштырып, җиргә дә бит әле язлар киләчәк. Һәр көнебез бары тик яхшы хәбәрләр генә алып килсен иде. Мәшәкатьләр булса да тиз үтеп китсеннәр. Күңелеңне бер дә төшермәсеннәр. Саулык, сәламәтлек белән зур шатлыкларда әле алга таба тагын да олырак юбилейларны бүгенгедәй парлашып, куанып каршы алырга язсын безгә. Дөньяның барлык рәхәтлеген күреп, пар канатлы булып яшәргә дә яшәргә язсын. Иң мөһиме, бүген шушы матур бәйрәм көнендә күңел түрендәге ихлас теләкләргә кушып, иң мөһим сүзләрне дә сиңа җиткерәм. Янәшәмдә булганың өчен, барлыгың өчен рәхмәт сиңа. Мин сине бик тә яратам. Үкенмимен сине тапканыма, рәхмәтлемен шушы язмышка. Бары син кабыздың яшәү утын, сүнеп барган ялгыз җаныма. Синең бәйрәм бүген, бар бишлелек тормыш куймый аны белмичә. Яшәү насыйп булсын әле бергә, хәсрәт борчу бер дә күрмичә. Бара кыштай синең ышыгыңда телимен мин озак яшәргә. Бергә атсын таңнар, бергә керик, безгә насыйп тыныч кичләргә. Үй бушлыгын тутырсын балалар, әнкәй туган булсын кунагың, сыйлы булсын безнең мул табыннар, шушы теләкләрдә каламын. Ходай Тәгаләм бар, әнкәйләр бар, бары шуңа җавап тотасы. Беркем алдында да гаепләр юк, бар сукмакны икәү саласы. Алга таба да гел куанып яшик, янәшәмдә бул син кадерлем. Синең белән икәү бергә булып, атлык бергә тормыш үрен.
Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп барлык туганнар исеменнән тормыш иптәшең Наилә диелде әлеге матур ихлас тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Алияның сабый бәйрәмегез котлы булсын. Якын кешеләрегез сезгә һәрвакыт шушындый матур сүзләр әйтеп, куандырып кына торсыннар һәм инде тормыш иптәшегезнең иң изге теләкләренә кушып, матур бәйрәм бүләге булып җыр да сезнең хөрмәткә яңгырасын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Алтында син безгә якында син, яратабыз сине кадерлем. Яшәле бәгърем балкып җирдә, син дип тибә минем йөрәгем. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Изге теләк бәхет юлым сиңа, тормышларың булсын түгәрә. Бергә исәнлектә гомер итик, син бит безгә һәрвакыт кирәк. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез котлы, табыннарыгыз түгәрәк булсын. Иң якын кешеләрнең күңел түрендә йөрткән барлык теләкләре дә чынга ашсын. Бәйрәмнәрегез котлы, ә үзегез исән-имин булыгыз. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4.
Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.